Йөгереп китәрдәй булам ла, кайтып җитәрдәй булам. Көзге ачы җилләрдә лә туган үскән өйләргә Көзге ачы җилләрдә лә туган үскән өйләргә. Стой! Куда идет? Барон! Пошел ты знаешь куда! Эй, знаю, нормально. Михаил кордаш! Ат мөгезе кебек. 2 ел поста торам дип әйтте, ди армиядәге бер чукча. 2 елга бер мәртәбә дә коралны алыштырганнары юк дип әйтте, ди мескен көрсенеп. Әйдә, сүмәш, пыскытып җибәр. Тынычлыкмы? Әйбер тотыгыз. Тыныч булмыйча, буш амбарга карак киләме? Әйтәсе юк. Элегрәк Кубаклар сынашканны тыңлап куанар күңел. Ашлык беткәч, алар да качышып беттеләр. Шулай шул, бер яклап Мәүлихан Ханович, икенче яклап син, штан балагына тутырып, бөтен колхоз икмәген ташып бетердегез инде. Сөйләмә, юкмы? Колхозның энәсенә дә тигәнем юк. Мәүлихан Ханович түгел, Мәүлихан Ханович ташып бетерде аны машиналар. Эй, сөйләмә инде, кордаш. Чалбар балагына салкын бодай тутырып ташып харап булган кеше бит син. Хатын гаепле, Заһидә. Мәүлихан белән икесе бер булып эшләделәр. Кем инде чалбар балагы бәйләргә капрон җеп биреп җибәрә? Кызның баш чәченә бәйли торган бантигын биреп җибәргән бит. Правление турына килеп кенә җитүем булды, сүтелде дә китте каһәр. Җитмәсә, багана башында лампочка бөтен дөньяны яктыртып тора. Шуны гына көтеп торган хам килеп тә чыкты, милициягә алып та китте. Синең анда үзеңнең ничек, конюшныйда? Озакламый тынычлап кала. Колхозда өч ат бар иде. Аның да кичә берсе төнлә тирескә батып җан тәслим кылган. Да. Мин әйтәм, монда буш амбар саклап утырганчы, өйгә кайтып хатынны сакласаң әйбәт булыр иде ул, а? Утырма инде күзле бүкән кебек. Бар, кайт та йокы симер. Ә, симертерсең, бар, кайтып кара. Мәүлихан җиденче баураны исеңә төшерер. Ә син аңа күренмә, ул югары очтан, ә син түбәннән. Ул түбәннән, ә син югары очтан. Ә, югарыдан, түбәннән күренмәйме? Үзең белеп торасың бит инде минем каравылга киткәнне, көтеп кенә тора. Бакча артына кына минем хатынның кочагына, Заһидәнең кочагына йөгерә. Эй, кордаш, кордаш, мин сине берни дә белми дип торам, ә син? Белеп ни эшлисең? Алда балагы сүтелеп әрәм булды бит. 6 ай мәҗбүри эшкә тыгып куйды. Менә хәзер чәбәләнеп кара. Асылында ул. Өченче көн кайткан идем. Өйдән хам килеп чыкмасынмы? Мин әйтәм, нишләп йөрисең монда дигән идем. Сине тикшерергә килдем ди, әле син шулай каравылыңа ташлап өеңдә йоклап йөрисеңме ди. Мин сине бөтенләйгә рәшәткә артына яшерәм бит ди. Син шушы хәлгә түзеп яшисеңме? Түзми нишлисең? Асылында ул. Түзәргә туры килә ахир. Үләсе дә килми. Төрмәгә дә барып утырасы килми. Аннары ояты кемгә? Кемгә? Хатынга, Заһидәгә. Ярай мин үләрем дә котылырмын. Аның бит әле авыл халкы белән яшисе бар. Тинтәк! Син шул хамга бер сүз дә әйтмәдеңме? Әйттем, нишләп әйтмәй? Син мине инде шул хатны җибәргәнгә судлама. Мин әйтәм, фонарымны онытып калдырганмын, авыр булмаса алып чыгып кына бирмәссеңме, диде. Ярый әле баш очларында фонарь күтәреп басып торырга кушмаганнар. Менә ансы булмас инде, фонарьның керосины юк иде. Да, асылында үл. Менә керосинсыз фонарь тоттырып, озатып калды үземне. Хәзер өйгә кайтырга куркып утырам инде. Әйттем бит мин сиңа, ир-ат кешегә чалбар балагына салкын бодай тутыру зарарлы дип, тыңламадың. Да, асылында үл. Җә! Мин күрәсем кеше күрмәс. Бер йомырка маяда да чери. Да, асылында үл. Нәрсәсен син асылында үл, Ходай бар. Ходай күз күрәде. Асылында үл. Нәрсәсен син асылында үл, асылында үл. Рәхәт булса үзең үл. Син алай димә әле, кордаш. Теге вакытта бер ярты алып белән акчам алып качкан идем, шуннан котылырмын дип уйлый торгансыңдыр. Син алай димә әле, кордаш. Син асылынып үлсәң, гомергә рәхәттә яшәячәксең. Тинтәк, үлгәч яшәп буламыни? Менә үлгәч инде ул рәхәтләнеп яшисең оҗмахта. Оҗмах кабереңне кем кертсен? Анда да акча түләп керешледер әле ул, юкса ана бөтен паспорт акча җыймас иде. Каян беләсең? Соң теге мулла паспорт әйтә. Сәвит вакытында колхозда партком булып, аннан соң сәвит председателе булып, колхозны талады. Менә хәзер мулла булып, авыл халкын карт корыны талый. Менә оҗмах шуларга инде ул. Юк, оҗмах синең өчен ул. Бар, берәрне алып кил, оҗмахка керәсең килсә. Каян килгән фәрештә? Ярый алайса, оҗмахта яши башлагач, бер ярты урынына бер ящик куярсың. Әниең сез була беләме? Тыңла, хәзер син асылынасың. Һей, ничек? Аннары авылы белән җыелып күмеп куяр идең бугай, бөтен авылы белән җыелып. Тинтәк, син асылынып үлсәң, икебез дә рәхәттә яшәячәкбез. Ну, сөйләп кара, ничек мине үтереп рәхәттә яшәрбез икән? Син хәзер әнә теге сарайга барасың да, муеныңа бау салып, телеңне чыгарып ятасың. Шуннан? Шуннан соң мин авылга чаң кагам, кешеләрне уятам, синең өеңә чабам. Нигә? Атаң башына! Мирвәли кордаш асылынып үлгән, хәзер генә баудан кисеп төшердем, әйдәгез тизрәк диме? Һа, аннары җыелып тап тереләй килеш тап тутагы күмеп куясыңмы? Аннан соң хәер акчасына син бер жарты алып саласыңмы? Һей, иблис, син бит бер жарты өчен тудырган анаңны сатарга да риза. Кем күмсен сине? Кемгә кирәк син? Соң, күмдермәенчә җир өстендә яткырмассың бит инде. Тыңла бете, калганы минем эш. Тә, калганы минем эш. Син юк инде аңлатып сөйлә. Сине күтәреп алып кайтабыз, җыелышып юабыз. Һей, юарга дигәндә син мастер. Кәфенгә урыйбыз, зияратка алып китәбез дигәндә, Һә, аңладым. Мин торып утырам. Нигә? Авыл халкы белән саубуллашырга. Тинтәк, зияратка алып китәбез дигәндә, синең җанга җыелган халыкны мин берәр төрле хәйлә белән урамга чакырып чыгарам. Син шул арада үз урыныңнан торасың да, берәр иске мендәрме, чикмәнме саласың. Ә, үземе соң, үземе кая куям? Син әллә мондыйрак инде. Үзең чоланнан абзарга качасың. Ә, ә, аннары абзарда, лапаста, өй хуҗасы пич шикелле сарыклар белән бергә яшиммени? Мин бит печән ашап яшәймен. Кешеләр арасында сарык булып яшәгәнче, үз ишләрең арасында яшәвең хәерлерәк. Юк инде, караңгы төшкәч минем мунчага күчәсең. Шунда бер ай чамасы яшәп, сакал, мыек җибәреп, иске киемнәр киеп, көннәрдән бер көнне мусафир, Алла кешесе яки җен булып авылга кайтып төшәсең. Ә, мине танысалар? Кем танысын сине? Үлгән кеше кайтамыни, тинтәк? Әй, бераз тавышымны үзгәртермен, әйме? Кирәкми, ник үзгәртергә? Соңыннан уен узгач, мин Мирвәли дисәң дә, ул халкын ышандыра алмый азапланырсың әле. чынлап торып күмеп куйсалар? Кем күмсен сине, аңлатып торам лабаса. Ә чынлап торып күмә башласалар, сикерәм дә торам. Кирәкми. Нигә бигрәк кызык була бит. Болар кызы, синең аркада җыелган бөтен халыкны күмәргә туры килә. Абый ханым, йөрәге жарылыр димә. Ризамын. Риза булсаң, билеңдәге бавыңны муеныңа сал да чап әнә теге келәткә, ә мин авылга. Тукта, тукта, ашынма әле. Нургали. Мине бит җуабыз диде. Жуганда кытыгым килмәс микән? Килмәс! Оҗмахта яшисең килсә түзәрсең. Түзәрсең, Заһидә минем каян кытык килгәнне белә шул. Син алайса Заһидәне кертмәссең. Ярар, ярар, кертмәбез. Бигрәк әллә ни форма салмасы булып китте. Үлгәндә бигрәк көче була икән. Карале, әгәр дә мине чынлап торып күмеп куйсалар, теге вакытта кара кап килә, алып киләм дип алып киткән бит әле акчаны. Шуны Заһидәгә кертеп бирерсең, ярыймы? Ярар, ярар, кертерме. Хәзер аракының бәһаләре кыйбатланды. Хәзерге бәһасе белән кертерсең, ярыймы? Ярар, ярар, хәзерге бәһасе белән кертерме. Оныта күрмә. Ярый инде, ярый. Үлгәч сиңа нәрсә? Керттем ни, кертмәдем ни? Алай димә, кордаш. Мин кешедән аласы булса, тынычлап ята алмыйм. Ярар, ярар, кертерме. Бакыр акча корты. Нургали кордаш, карале, безнекеләрне уятканда саграк уят. Мәүлихан агыштаны белән йөгереп килеп, авыл халкы алдында оят итә күрмәсен үзеңне, ярыймы? Ярар, саграк уятырмын. Эй, аннан соң Заһидә апаң хәерне бик күп бирмәс ул, саранлыгы Аллага шөкер. Үземә ошамаган. Тагын нәрсә инде? Мунчада очрашкач, хәер акчаларын үземә кайтарырсың, ярыймы? Да! Да, түгел, кордаш. Заһидә акчасы минем акча, минем акча Заһидә акчасы булыр ул. Килештекме? Килештек. Мә бишне. Мә, ун булсын. Эшләребез уң булсын. Яхшы кеше иде мәрхүм. Урыны җәннәттә булсын инде. Нинди генә эш кушма, барлык эшләрне дә җиренә җиткереп башкара иде. Төннәрен колхоз каралты-кураларын барлый торган гадәтем бар. Амбарга кайчан барма, әрле-бирле шул йөри иде мәрхүм. Бигрәк атка салдылар. Әстәгъфирулла, әстәгъфирулла, мәет селкенде түгелме? Җәмәгать, мәет хак сүзгә ләгънәт ятыр ди китап. Минем янга тотыр, Зәйнәб әби, монда иркен. Әстәгъфирулла, әллә картая башладым инде. Ходайның рәхмәте. Күпме мәетләр саклап, мондый хәлгә беренче соравым. Йокламауның галәмәте, Мөзәйян әби. Яшең алга бармый. Бар чыгып башыңны мендәргә төртеп төр. Сине Ә? Нәрсә дисең? Мө, чукрак ди. Нишлисең син, энем Нургали? Нишләп олы кешене тик-торганда үртисең? Юк, үлгән кеше белән сөйләшеп утыра бит. Мине таный микән дип тикшереп карамакчы булды. Эй, гаҗәпләнмә инде син аңа. Безнең Нургали гел шундый шул. Шук булды инде ул. Әйе, үзе китте дә барды, колхозыбызны ятим итте. Менә аның урынына хәзер кемне табарбыз инде? Сине репетиция ясый башладың бит инде. Утыр, утыр, мине сакла, ә мин рәхәтләнеп йоклыйм. Мәлгунь Мирвәли, кенә ят, башны бетерәсең. Йомасыдыр чыта. Аша әле. Карале, мулла абзый, мәрхүмнең аягы җайсызрак яткан кебек. Җайлап куйсам ярыйдыр бит? Жарый, жарый, энем Нургали. Китап җайлап куйганга каршы түгел. Булдымы? Аягының башы түбә. Әле, мәет сүтенә түгелме? Карагыз әле, карагыз әле. Син нәрсә инде, Мөзәянә? Алмашына башладыңмы әллә? Алмашынырсың, 21 сәгать тактада ятып кара әле. Булса, мин каты чәй эчеп торыйм әле. Изге кешене юып кафенга салгач, җайлабрак ятыр, ди китап. Җайлабрак, теге рәхәт булса үзең ятып кара, ястык салаларын пыскый Фәсхетдин. Күпме яшәп, тырнагы белән дә чирткәне булмады мәрхүмнең. Эй, әйтәсе юк. Берәр әйбере ватылса я җимерелсә, гел шуңа керә идем. Хәзер кемгә барырмын инде менә? Мактанмагыз, хәзер елап җибәрәм. Әләй, әләй, нишли ул? Мәет селкенде түгелме? Син нәрсә инде, мулла абзый? Үзең Алла кешесе, Ходайга каршы килеп утырасың. Җаны чыгып очкандыр. Юк, аның җаны амбардагы келәттә үк чыккан инде. Син беләсең инде, мулла абзый. Беләм, беләм, Нургали энем. Беләсең, әбиеңнең келәсе. Хәзер аның җаны гәүдәсе янында очып йөрер, ди китап. 40 көнгә кадәр өйгә кайтып йөри ул җан. Менә бит нәрсәләр сөйли ул изге китап. Ишеттеңме, Мәүлихан ханым? 40 көнгә кадәр өенә кайтып йөрер диме? Бит аннан. 40 көнгә кадәр мулла абзый. 40 көннән соң сакал-мыек үстереп, үзе кайтыр, дим. Үзе кайтмый, үзе үлгән була бит инде ул. Син нәрсә инде? Әллә безне монда утыра торганнарны барыбызны да дивана дип саныйсыңмы? Үлгән кешенең кайтмаганын барыбыз да беләбез инде лабаса. Нигә? Кайсыгыздыр сорады түгелме соң? Картаясың, олыгаясың, мулла абзый. Колагыма шулай ишетелде. Булмаса, һавага чыгып керим әле. Бар, картишә, сауда булма. Нишләү бу? Нәрсә мулла абзый? Нургали, мулла абзыйга хәер бир әле, тынычлана ул. Килеп керде. Ватан кочагында дояркаларны капшамаган җире калдырмаган. Урманда шулай тормаган икән. Рәхмәт, энем Мәүлихан. Ул кешене картсын, ул кешене мыскыл итеп утырмасаң. Кем әле сине мыскыл иткән? Син мине беләсең. Нигә тибәсең минем артканыма? Әллә котыра башладыңмы? Син булмыйча, син булмыйча үлгән йөргән типкәндер шул. Беләбез, хатын-кыз күргәчтен кулларыңны тик тота алмаганын. Сөйләп кенә торма. Син читең Мирвәлинең башына Заһидәсе белән типтереп. Тоттыңмы? Күрдеңме? Мин сине судка бирәм, сволочь, карале. Мин карап торырмын. Әүстәк белән башыңа тишәрмен. Нургали, мулла абзыйга хәер бир әле, тынычлана ул. Җәмәгать, мәет өстендә тавыш күтәрүне китап яратмый. Бирерсең син мине судка. Синең урлаганнарыңны кем-кем мин белми идем шул. Комганда җылы су бар хәзер. Рәхмәт. Кызым Заһидә, онытканчы сорыйм әле. Мирвәли мәрхүм сөннәт дидеме? Аның сөннәте белән нишлисең? Кияүгә чыгарга уйламыйсыңдыр бит? Нишләгәннәр болар? Сөннәтле иде. Сөннәтле. Кит аннан, каян беләсең? Мин Мирвәлинең каршысына утырып та булды бит инде. Җүнлерәк эшләр дигәне дә булмады. Карале, энем Нургали, бар әле зиратка барып кил әле. Кабер әзер булса, ясин чыгарбыз да, мәрхүмне өйләгә кадәр җир урынына урнаштырырбыз. Хәзер, хәзер, белешәм юллар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Баш белән бирелә тагы. Ясин вәл-Коръәнил хәким. Иннәкә ләминәл мурсәлин. Галә сирати мустәкыйм. Тәнзиләл газизир рәхим. Литунзира каума ма унзира фәһум фәһум гафилун. Ләкад хаккал каулу галә әксәрихим фәһум лә юминун. Иннә җәгалнә фи әгънакихим әгълалән фәһия иләл әзкани фәһум юкмәхүн. Ялгыштым, ялгыштым, мулла Фәсхетдин. Тик тор, бүкән! Иннәмә әмрәкү изә әрәдә шәйә әйәкүлә ләкү кун фәйәкү фәсүбханалләзи бийдихи мәрәкәтү күлли шәйни вә иләйхи тәрҗәгүн. Амин! Амин! Ярый, мөэмин мөселман мөслимәләр, мәрхүмне калдырып торыйк. Мәрхүм янында туган тумачалары гына калсын. Нигә? Син калмыйсыңмыни, Мәүли Ханканович? Нишләп калыйм дими, мин бит аның туганы түгел. Әйдә, абый. И, Мирвәликәем, Мирвәликәем, бәгырь кисәгем, зинһар рәнҗеп китмә, хуш, бәхетле бул. Пока! Әйдә, абый, үз-үзеңне бетермә. Бер алкаш үлгәннән дөнья җимерелмәс. Дөньяда ирләр бетмәгән. Әнә минем мәрхүмнең үлгәненә биш былтыр иде, бер ятып төшемә дә кергәне юк әле. Бүген иртә белән хатыны төялеп китеп барды. Тегенең белән рәхәтләнеп яшәрсең. Алла бирсә, онытма. Әйдә, әйдә, чыгабыз, әйдә, әйдә. Ярый, Мирвәли дус, хуш. Пока, Вәзәй, моңардан очрашканга кадәр. Әйдә, үзеңне үзең бетермә инде, чыгабыз. Җылаган булыйм инде, авыл халкыннан яхшы түгел бит. Минем чакларым да булыр әле. Мин, минем хатын китте, кудым үзен. Менә кырыгы гына үтсен, бергә яши башлыйбыз. Заһидә, Галиха иптәш, чыгыгыз әле, мулла абзый чакыра. Нургали! Нургали кордаш! Нургали мөртәт! Чыгып беттеләрме әле? Беттеләр, кабаланма. Тиз генә кермиләр. Мулла абзыйның садакасы өйалды идәненең ярыгына төшкән. Ирек бирсәң, валлаһи күмеп кенә түгел, бетонный итеп куялар. Ярый әле үлеп карадым. Менә дигән яхшы сүзләр ишеттем. Менә дигән яхшы якларың күп икән. Бөтен гәүдә калмаган бер шул ботакта да юк. Җитмәсә арттан күшәлде. Алып чыкмаса гына ярар. Бар, Нургали. Икенче апрель, 3 сәгать 15 минутта Дөньядан китеп барды. Торып утырды. Астагфирулла, торшинга хәтле салдырганнар. Ялгы булуыңны көт тә тор. Бу гына җиңел булыр. Ярый, башлыйбызмы, җәмәгать? Хөрмәтлебез Мирвәли туган, син безнең колхозның хөрмәтле кешесе идең. Рәхмәт. Каян шунча рәхмәт әйтәсең? Синнән синнән хәер сорый. Синең колхозыбызга керткән өлешең колхозчылар күңелендә тирән сакланыр. Рәхмәт. Нишлисең, Мирвәли, килемлетай? Мактыйлар бит, түзеп булмас. Җитте инде сиңа, гел нәрсә чабата кайтарып торасың? Нигә булышасың минем белән? Инде сиңа Муллихан ханым рәнҗетмә инде олы кешене. Соң бит, әйткән саен, сүз әйткән саен җөпләп тора. Рәхмәт тә рәхмәт, рәхмәт тә рәхмәт. Фикеремне чуалта. Мәетегезне ташыйм да кайтып китәм. Теләсә нишләгез. Хәерегезне дә алып тормыйм. Хәл булларсы, хәер димә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әссәламү галәйкүм. Нишлисең син? Нигә? Син әйтеп бетермәдеңмени? Хәер бирә башладылар бит. Укыйм. Тинтәк. Синең авыр туфрагың җиңел булсын, изге иптәшебез. Минем өчен кайгырма. Синеке җиңел булсын. И, Мирвәликәем, рәнҗеп китмә, бәхил бул. Гарәфетдин бабаңа сәлам әйт, Мирвәли энем. Әби утырмага килә дирме? Ярый, мөслимәләр, сез чыгып торыгыз. Мәетне аягы белән ишектән чыгара бассак та ярый иде. Кая барасың инде? Аягы белән чыксын диде бит. Сиңа әйтмим бит ул тинтәк, синнән тора. Нишләп йөрисең шулай? Безгә генә авыр бит сездә булса. Булса, әйбәтләп күтәрегез, мин тамырысын да шулай, Кем иде ул синең яныңда? Кайда? Синең яныңда, минем янымда. Кем янында? Мирвәли энекәш янында. Мин бит. Кеше хөрмәтенә саташа башлаган. Әйдә, Сөләйм! Үтә, үтә. Кызык, бу мәетнең үлеме дә сәер, күмелүе дә сәер. Үтә иде. Эй, яшьләрне чакырыгыз әле анда. Бу шәлперәйгән тиле мине карт белән бит күтәреп тора алмыйсың. Баронысы тагын алкоголик. Кулында нәрсәне калтырап тора. Настоящий халалист. Каравыл, каравыл, керә, каравыл. Каравыл, авылдашлар, кая, кем бар монда? Каравыл! Нәрсә булды, Мәүлихан иптәш? Нигә акырасың? Ут чыкмагандыр бит? Ут чыгу монда югында. Уф, йөрәгем. Нәрсә булды? Кеше суялар мәллә? Дөньяда булмаган хәл бөтенләй. Менә бит Мәүлихан иптәш капкага койрыгын кыстырган кәҗә тәкәсе кебек акыра. Акырырсыз, менә минем урында үзегез булып карагыз әле. Бөтенләй акылдан шашарсыз минем бу хәлдә булсагыз. Кит инде, килешмәгәнне, урам уртасында, бөтен авыл халкы алдында. Эчке штаннар! Нигә юл арасына чүпчә кергәндер? Теге чәчкене куып чыгаргандыр, ул аны уттан курыккандай курка бит. Җыен дивана, Мирвәли кайткан! Мирвәли кайткан! Өеңдән эчеп, качып ятып, белая горячка башланган. Нәрсә, иптәш председатель, үзеңә җеннәр күренә башладымы әллә? Син үзең җен! Әйдәгез менә ышанмасагыз, минем өйгә барып карыйбыз, үз күзләрегез белән күрерсез. Нәрсә булды? Әйдә, мине башка берәүгә сайлатасызмы? Быел очередь белән көтәм. Узган елда бер кәҗәмне суеп ашадыгыз. Синдә көтүче кайгысы, теге дөньядан Мирвәли кайткан дим. Син, Мәүлихан энем, ышкына башлагансың бүген. Әстәгъфирулла, Ходаем каршысы булгандыр. Әгъузу биллаһи минәш-шайтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кит әле моннан, җен куркытудан. Әстәгъфирулла, ышкынган бу, котыра башлаган бит бу. Син үзең котырган. Менә ышанмасагыз, әйдәгез минем өйгә барып карыйбыз, үз күзләрегез белән күрерсез. Энем Мәүлихан, син безне авылыбыз белән диванага санама инде. Ышанмыйсызмы? Килерме, үлгән кеше кайта димени? Яшем 83-тә, балалар. 83 яшькә җитеп, үлгән кешенең кире кайтканын күргәнем юк әле. Булмаганына. Минем дә күрмәгән, күргәнем юк. Менә күрмәсәгез, күрерсез. Туктале, Мәүлихан иптәш. Нигә соң ул нәкъ сиңа кайткан? Ә каян белим мин аны? Шайтан белсен. Әйе, үз өенә, Заһидәсе янына кайтмаган. Каян белим инде мин аны? Белмим. Чыннан да, нигә соң именно сиңа кайткан? Миңа да түгел, Фәсхетдин мулла абзыйга да түгел, башка берәүгә дә түгел. Син нәрсә, аның братымы? Син аңа ни сват, ни брат. Әллә берәр бүлешә алмаган әйберегез бар идеме? Бар инде, әдәп көттереп йөрмә. Бар кайт, җенләнә башлагансың бит. Сез Кичә генә Мирвәликәемнең зиратка каберенә бардым. Кабере күпереп тора. Бармак төртерлек тә урын юк. Бал кортлары сырып алган. Бал корты? Син дә рәтендә булгандыр, Мирвәли. Бал корты, оҗмах корты ди китап. Шулайдыр шул, мулла абзый. Синең китап әйтсә, хак әйтә инде ул. Бал корты кунса ул балга куна да, шикәргә куна инде. Бар, энем Мәүлихан, кайт. Кайт та бисмиллаңны әйтеп йокларга ят. Юк, юк, кайтмыйм, анда кайтмыйм дидем бит инде. Кайтмыйм. Нигә кайтмыйсың? Куркам. Бәлки Заһидәләргә кайтырсың? Ялгыз, өе дә иркен. Әйе, тагын нәрсә? Заһидә, сеңлем, может, сезгә генә кайтырмын, ә? Ап-ак ыштаннарны җилфердәтә, җилфердәтә, ялмыйча минем белән урам буйлап кайтыр идең бугай. Юк, юк, авылдашлар, булмый. Иремнең үлгәненә 40 көн булмаган, чит ир ияртеп кайтырга сез мине нәрсә, кемгә саныйсыз? Ходай кушмаганны. Фәсхетдин абзый, әллә сезгә генә кайтыйммы соң? Бик алып кайтыр идем дә, карчыгым сырхаулап тора шул. Бахир, әллә үземә генә алып кайтыйм икән соң? Җүләрләнмә, шушы килешме? Нигә? Баска салып куйсаң, менә дигән ир була ул. И, үземә генә алып кайтыр идем дә, тараканнар агулаган идем шул. Ялгышма, Гөлдания, ныклап уйла. Мондый эш гел таунап ятмый. Анысы шулай, шулай да тик. Бу инде теге фирма төзәтергә килгән тиле китәрмәннәр генә түгел. Акыл өйрәтмәде Зәйнәби, яме? Тик акыллы булсаң, үзең алып кайт. Әнекәйләремнән кара син моны. Кара әле син боларны. Председательләре сау-сәламәт вакытта Мәүлихан Ханович, Мәүлихан Ханович, безгә дә керегез, сөйләп алырбыз дип торган кешеләр. Председательләре җүләрләнгәч, берсенә дә кирәкми. Минем белән 83 яшьлек кортка белән нишләсен ди ул? Аллага шөкер. Йортымның бусагасын 25 ел ир-ат атлап кергәне юк. Минем белән җенләнү генә түгел, котырып үлә ул. Соң, алай Алайса, җәмәгать, бергәләп үзен озатып куйыйк. Юк, кайтмыйм дидем бит инде, куркам дип әйттем бит инде мин сезгә, үзем кайтмыйм анда. Кемнән куркасың? Мирвәлидән? Нигә хатының Сылу өйдә юкмыни? Мирвәли үлгән көнне үк куып җибәрде бит инде ул аны. Бар әле, Мәүлихан, бар. Кайт та, тәһарәтеңне яңарт, бисмиллаңны әйтеп ятып йоклап та тор, бар, бар. Кайтмыйм дидем бит инде мин сезгә анда, кайтмыйм, куркам дидем бит, куркам. Кая, ант итеп әйтәм менә, Коръәнегез кая? Коръән тотып ант итәм. Үз шушы үз күзләрем белән күрдем. Эштән кайттым. Ишекләрен ачып кердем. Җуындым. Ашадым, эчтем. Аннан соң йокы урыннарымны җәйдем дә йокларга яттым. Утларымны сүндердем, ишекне бикләдем. Шуннан соң бер заманны жатам, Ишек шыгырдап ачыла башлады. Кем бар анда, ди. Дәшми. Мин жатам. Бер заманда аяк тавышы ишетелде. Кем бар анда, дим. Дәшми. Шул килеш мин юрган астына постым, жатам. Урын өстәл артында урындык шыгырдады. И шуннан соң кемдер мыш, мыш килә. Мин куркып кына юрган астыннан башымны күтәреп, баш очындагы лампочканы яндырып җибәрүем булды. И күзем белән күрим. Өстәл артында Мирвәли утыра. Кулында мөгез. Мөгез? Әйе, мөгез. Син кем дим? Мирвәли ди. Юк, мин әйтәм, Мирвәли, син түгел, Мирвәли ул үлде. Мирвәлине күмдек дим. Юк, ди, мин ди Мирвәли ди. Мин ди теге дөньядан кайттым ди. Нигә кайттың дигәнем, сиңа мөгез кайтардым ди. Шул килеш астым җылынып киткәндәй булды. Кулымны тотып карыйм, тәһарәтем бозылган. Шул килеш сикереп тордым да тәрәзәгә атылдым. Тәрәзәгә сыймагач, ишеккә, ишекнең келәләре шартлап өзелде. Йөгереп чыктым урамга. И менә аңыма килгәндә шунда басып торам. Менә ышанмасагыз, Фәсхетдин абзый, менә кара. Урам уртасында калдырып булмый бит инде. Әйдәгез, җәмәгать, минем арттан. Карале инде, Мәүлиха. Син минем арттанрак карале. Нигә? Артка, артка, иң артка. Ә нигә? Нигә, нигә? Күрмисеңмени? Җил каршыга исә. Менә Мәүлихан кайтып та җитте. Бар инде, бисмилланы әйт тә, уң аягың белән кереп кит. Юк, мин анда кермим, куркам, үзем генә кермим. Синең өеңә мин кермәм бит инде. Мулла абзый, ни генә әйтсәң дә, син Ходай илчесе, Алла кешесе. Җеннәрнең телен беләсең, булмаса үзең генә кер. Бик керер идем дә, тәһарәтем бозылып китте шул. Җен янына кергәндә тәһарәт нигә ди инде ул? Башы сугылыр димен. Кем кортка кичләрен тәһарәтсез ярамый ди кисәк. Керсәң син керерсең инде, Мөсәенә карчык. Безнең арабызда бердәнбер тәһарәтле кеше син. Әйе, менә шулай итте ди, хәер. Синнән үтеп керәмме соң, булмаса соң кая куярмын, язмаганны. Юк, син ашын ашаган, яшен яшәгән, җылап калырга балаларың да юк. Бар, бар, кер, мин сиңа фатихамны бирәм. Анда барырга ашыкмыйм әле. Мин вакыты җиткәч, синең фатихаңнан башка да бу дөньяда калдырмаслар. Аннары минем икеле-микеле күзләрем белән аның бу клуб хәтле өендә адашып йөрергәме? Язмаганнар. Нургали, Нургали иптәш, синнән дә безнең авылда зирәк, синнән дә тәвәккәл кеше юк. Курыксаң, каравылда тормасын, бар инде кер әле. Егетләрне күрсәт, бар инде кер, кер инде әйдә. Мирвәлинең иң якын иткән кешесе син идең, Нургали. Анысы шулай. Ул үзе дә мине көтеп карагандыр инде. Үләсе килми карт ишәкнең. Миңа гына риза булыр микән соң ул? Мин бит әле яшь, аңа картрак кеше кирәктер. Карт дип, улым. Юк, яңа төкер. Тәһарәтсез иблис мине кертеп котыласы килә боларның. Менә сезгә! Нургали, бар инде, бар. Монда бит синнән дә кулай кеше юк инде, бар инде. Мине зурлап чиратсыз кертәсез инде. Синең кайда, кайчан, нәрсәгә чират торганың бар? Син бит безнең авылда гел беренче. Гел беренче дисез инде. Бик керер идем дә, шүрләтә шул. Дус, дус инде ул. Дус җенгә әверелгәч, дуслык онытып, куен тамырына тартмас микән? Нургали, бар инде кер инде, каты белән бит инде, бар инде. Эх, хәзер берәр стакан булса, ике дә уйламас идем. Кергәч, бер литр дип бирәм. Бер литр? Алдамыйсыңмы? Сүзеңдә торасыңмы? Торам, торам, бар кер. Ярый инде алайса, керәм. Чылап калырга балаларың да юк. Шулай шул. Менә шушы өстендәге каршылык иткән телогрейкадан башка бер нәрсәм дә юк. Шулай булгач, Синең кебек байлык кала дип тә куркасы юк. Бар булганымны дуслар белән уртага салып яшәдем. Алай-болай булсам, җирләрсез инде. Колхоз хисабыннан җирләрбез, бар. Бисмиллахиррахманиррахим. Вәссәламу алейкум. Кирәкми, мулла абзый, кирәкми. Безнең Мирвәли белән үзебез генә белә торган үз догабыз бар. Син Мирвәли, мин Нургали, сак бул, аң бул. Син Мирвәли, мин Нургали, синең хозурыңа мин керәм. Я Алла, үз язмышымны җан ахирәт дустым, кордашым Муллагали улы Мирвәли кулына тапшырам. Шушы догам кабул булып, Мәүлиханның бер литрын кабул итеп, Аллам сиңа да, миңа да төннәрен җәннәттә яшәргә насыйп ит. Амин! Тәвәккәллик! Әйдә, керегез! Мирвәли! Мәрхүм Мирвәлигә Мәүлихан өендә шытырым калсын димени? Эй, әйттем бит сезгә, әллә күренгән дип. Әйдәгез, җәмәгать, керегез. Әстәгъфирулла, нишләвең бу мулла хәзрәт? Нигә, ни булды Мөсәянә? Ни булды, ни булды? Җен булды. Минем борчагымны чеметкән чана яшьләрнеке чемет. Гомер буе хатын-кыз капшаудан туймадым. Булсаң да булырсың икән, карт имеш. Нишлисең алкаш? Ишу белән янып төшкәндә син өйдә калырсың. Нишлисең син, мулла абзый? Минмени, ул бит Мирвәли. Каравылда ята-ята тилерә башлагансың инде. Нәрсә, эчә-эчә күзеңә Мирвәли күренә башладымыни? Мә тагын бер әле! Җиттеме сиңа Мирвәли? Башны тиштерәсе. Бөтен авылыгыз белән саташып беткәнсез инде. Җитте инде сезгә, уеныгыз уен түгел. Кая син йокларга яттым дигәнең, кая син йокла урының? Әстәгъфирулла, әстәгъфирулла. Кемдер җыештырган. Мирвәли җен җыештырып чыгып киткәндер. Җыештырыр бар җен. Җен ул юлында очраган бөтен нәрсәне менә болай иттереп туздырып бетерә. Җенле иман булмый ул. Дөрес, җен юлындагы бөтен нәрсәне туздырып үтә ди китап. Менә Фәсхетдин абзый, ышанмасаң, кара әле, менә бит юеш. Мәүлихан, бәлки синең элек, электән үк юшли тор, торган гадәтең бардыр? Юк, юк, аның андый гадәте юк. Кит аннан, син каян беләсең? Юк, теге ни, хатыны Сылуның сөйләгәне бар иде. Шулайдыр, син аның хатыны Сылу белән дуслар идегез. Күптән түгел әле кибет каршында чәчкә-чәч ябышып сабантуй үткәреп ята идегез бугай. Соң, Алла бәндәләре, мин бит исерек түгел бит инде югыйсә. Ә, шулаймыни? Аяк идеңмени? Мирвәлине җирләгәндә үк шикләнгән идем мин синнән. Үзеңнең атаңнан да өлкән кешенең арт санына китереп типтең бит син. Әй, синең генә арт саныңа тибәләр дә, сине генә мыскыл итәләр инде. Мәчет салырга килгән үзбәкләрдән алып калган анашаңа азрак тартырга кирәк. Эй, син иблисне кызганып, жәлләп килгән булам тагын. Алкоголик несчастный. Утырып үлче кул кадәрле өеңдә. Юньле булсаң, хатының ташлап качмас иде үзеңне. Колхоз малын сатып эчә-эчә тилерә башлагансың. Сез диваналар белән олы башымны кеше итеп, вакытымны әрәм иткән мин дивана. Йөрим карт ишәк төсле, тәмле йокымны калдырып. Берсенә 50гә җитеп акыл кермәгән, икенчесенең кергән акылы да чыга башлаган. Чәнчелеп китегезсәнә! Мулла абзый, мулла абзый, тукта әле, тукта, әнә тегендә Җибәр, өстәлгә. җибәр мине! Өстәлгә кара әле, әнә өстәлгә кара, нәрсә ул анда өстәлдә? Әнә кара әле. Нәрсә ул? Күз? Әстәгъфирулла, әстәгъфирулла, әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бу, бу минем теге кәҗә мөгезе түгелме? Карада. Кәҗә мөгезе? Кәҗә мөгезе? Юк, җәмәгать, бу кәҗә мөгезенә ошамаган. Кәҗәнең мөгезе икәү була, ә бу берәү. Бу мөгез астында, ягъни дә мәсәлән, берәр төрле хикмәт ята. Исән чакта кайтып котылырга кирәк була җанымнан. Минем чормадагы кәҗә мөгезләре дә чыга башлады бугай. Соң, әйттем бит инде мин сезгә, Мирвәлине күрдем дип. Нигә кайттың дигәч, сиңа мөгез куярга кайттым диде бит. Ярый, авылдашлар, мин кайтыйм әле. Карчыгым бик сырхау, үзе генә курка торгандыр. Тукта, тукта, кем мулла Фәсхетдин, мин дә синең белән кайтам. Эх, син! Минем кәҗәмне суеп ашагансың да, бөтен халык алдында ризиләнгәнгә монда чакырып үстергәнсең. Тамагыңа тыгылсын, дилән! Сафтың син, егет! Карт-корының арт санына тибеп, колхоз малын сатуыңа җитмәгән, хәзер авыл халкының малына да кул сала башладыңмыни? Үлгәч, авыл зиратында күмдермибез без сине, иблисне! Бу диваналар белән йөреп, күзгә мөгезләр күренә башлады. Әйдә исән чакта кайтаек. Әйдә, Ахмет, кайтыйк. Авыл халкы болай да нәйдер нахак балалар чагып бетерде. Уйламасыннар тагын дүртәүләшеп уйнашын дип яталар, диеп. Ярый, Мәүлихан әфәнде, мин дә кузгалыйм инде. Китмә инде, китмә инде, үземне генә калдырма. Куркам бит. Булдыра алмыйм, намусым кушмый. Каравыл, болай да бик озаклады. Кай чукынып китсен ул шунда каравылдан, әйдә. Алай димә, председатель усал. Прямо зверь, күрмәгәнемне күрсәтер. Китмә инде, китмә, калдырма инде үземне генә, куркам бит. Булдыра алмыйм. Эш, ничего не поделаешь, эш. Кая, теге бер литрыңны менә монда тык та, галифе кигән булып, теге ике корчаңгы тайны сакларга постка китим. Ә син курыкма. Менә шушы бер литрга ярып чыгып китәр үзеңне. Инде Менә шәп булды бу. Галифле дә булды. Син арта. Ә син курыкма. Җеннәр алар тимер-томырдан куркалар. Яныңа балта кертеп куй, пычак сал. Мин баш очына арба күчәре, яныма кендек сала. Җеннәр алар тагын сүгенгәннән куркалар. Алты юлы, юлы белән сүгенеп менеп ят, иртәнгә хәтле изрәп йокларсың. Мин каравылда гел шулай эшлим. Ашыкма әле, тукта әле алай булгач, хәзер, хәзер, яме. Сабыр ит бәлки генә. Мин конюшнида көтәрмен. Йокламыйм, йоклап китсәң, тотардан мокча гасырда куя. Чотар, шулай иттереп. Ярый, иптәш председатель, мин бу флангны саклыйм, син бу флангны сакла. Хәзер шартлатабыз җеннәрне. Кит, җен, җен, кит. Җен син. Кырма, маңгаеңа бер генә бирсен, миең атылып чыгар. Кем син? Күрмисеңмени, Мирвәли ич. Юк, Мирвәли түгел син, Мирвәлине күмдек, Мирвәли үлде. Тыңла, мин Мирвәли. Буйсын, мин теге дөньядан кайттым командировкага. Әйе, Аллаһ Тәгаләнең приказы белән сиңа мөгез кайтардым. Миңа мөгез? Әйе. Менә бу төшеңә, маңгай уртасына мөгез куярбыз. Ә нигә ул именно миңа? Аллаһ Хак Тәгаләбезнең әмере шундый. Бу адәмгә бу дөньяда бер мөгез бирелеп, һәм дә ки ул мөгез анабыз Хава, атабыз Адәмнән яратылып җир йөзенә җибәрелгән мөэмин мөселман Миңнехан белән мөэмин мөселман Бибигайшә улы мөэмин мөселман Миңнемәүлеханга җир йөзендә кылган гөнаһларын гафу итү шарты белән ул аны сезгә, ике аяклы хайвани затка җибәрә һәм дә ки январьның унбишенче числасында 13 сәгать 15 минут 13 секундта үз янына оҗмахка кабул итә. Бөтенләйгәме? Почти совсемга. Алай. Мөгез, кызык. Мин нәрсә, теге дөньяда кәҗә тәкәсе буламмыни? Кәҗә тәкәсен Аллаһы Хак Тәгаләбез ике мөгезле итеп яраткан. Син бер мөгезле урман сарыгы буласың. Нигә сине җибәрде икән соң ул? Берәр җүнлерәк кеше таба алмады микәнни? Мөгезне мөгезле кеше генә куярга тиеш. Кызык, мин бу бәндәдә бөтенләй мөгез күрмим. Ә, мин әле аңламадым әле. Синең исемең анда һаман да соң Мәүлиханмы? Син анда, син анда ниндирәк урын алып торасың? Миңа Аллаһ Тәгалә оҗмахта икенче исем кушты. Мин хәзер Абугали Салимали Миңнегали Габделкадир Җаппари Шыттыргали булам. Аллаһ Тәгаләнең уң кулы, илчесе, ягъни мөгез министры булам. Али, Али, Мали, Али. Кем дидең әле? Абугали Салимали Миңнегали Габделкадир Җаппари Шыттыргали. Минем дә исемемне үзгәртерләр микән? Үзгәртербез. Син миңле мөгезле хан, Мәүли хан булырсың. Ай шәп, үзе озын. Үзе матур. Ничек диген әле, кабатла әле. Миңле мөгезле хан, Мәүли хан. Миңле хан, хан, Мәүли хан. Аның теге ханын үзгәртеп булмас микән соң? Булмас. Хан теге дөньяда хан була. Мин аңлап бетермәдем әле, Ходай илчесе. Ничегрәк инде ул теге син алып кайткан теге өстәлдәге мөгезме соң ул? Юк, ул сиңа куеласы мөгезнең макеты гына. Ә, шулаймыни? Ә аны ничек ничегрәк куялар соң? Мөгезне кую өчен синең хәзерге вакытта дөньялыкта хәләл җефетең булган мөэмин мөселман Минсадри кызы Сылу, Миңсылуның ярдәме кирәк булачак. Ой, ансы начаррак булган икән. Заһирә белән генә куеп булмас микән соң аны? Булмас. Бүгенне бит сиңа куябыз. Эй, каршы ятып маташыр ул сылу тәре. Ансы синең эш, мөгез сиңа кирәк. Кайчанрак куярсыз икән соң ул мөгезне? Ашыкмагыз. Аллаһы Тәгалә тарафыннан җир йөзенә яратылган ике аяклы, ике куллы хайвани зат миңле мөгезле хан Мәүли хан мөгезсез калдырма. Ой, рәхмәт, рәхмәт, Ходай илчесе, киң вә күңелле Ходай илчесе. Тик менә куйганда маңгаена утырмас микән соң ул? Утырмас, ну, куйганын белгәч. Караңгы төндә ай-йолдызларга каратып, карап, җир тырматып елата. Әй, җәннәт дигәндә ансына гына түзәрбез инде. Тик менә маңгайны җәмсезләп тормас микән соң ул мөгез? Менә минеке ничегрәк соң? Мин синдә бөтенләй мөгез күрмим бит. Минем мөгез менә монда, йөрәктә. Кызык, мөгезне шулай йөрәккә дә куялар микәнни? Куялар. Менә куйгач үзең белерсең. Мөгезне теләсә кем күрә алмый. Аны куйган кеше дә, сам Аллаһы Тәгалә генә күрә. Аннан соң, әмерем шул, бу киемнәреңне салып ташлап, иске-москы киемнәр табып ки. Ә нигә? Байларны яратмый. Байларны яратмый. Ярар, мин хәзер бөтен әйбәт киемемне җыям да, шифонерның өе белән өеп яндырам. Яндырма! Яндырма! Берәр авылыгызның сәрхушына бир. Барыбер ул кисен. Теге дөньяда ул барыбер оҗмахка керми. Аның өчен менә бу дөнья оҗмах. Ә, вә! Нургалигә бирәм әле. Рәхәтләнсен әле киеп, дивана баш исереп тә әле. Бик хәерчеме? Кигән ыштаныннан, капкан телогрейкасыннан тыш гайре бернәрсә юк. Бик дөрес эшлисең, шуңа бир. Шулай дим әле. Рәхәтләнсен әле киеп, җансын әле тәмугта мәрхүм. Аннан соң, мөгез дигәннән, шуны әйтим әле, мөгезне кую өчен бераз тәм-том, бал-май кирәк булачак. 350 мең акчаң булса, бүген шуны кибеттән барып алып куй. Әй, миндә акча муеннан. Хәзер, хәзер алып барам, алам да җөгерәм. Ашыкма, сиңа өйдән чыгарга ярамый. Ә нигә? Берәрсен генә җибәр. Әй, кемне җибәрим икән? Шул Заһидәне җибәрсәң менә инде. Юк, мөгез куярга хатын-кыз алган әйберләр бармый. Мөгез кую өчен сый-хөрмәтне ир-ат ир кеше генә ала. Кемне җибәрим микән соң? Менә Нургалине җибәр. Юк, кая аны җибәрү? Аның кулына акча керсә кайтмый инде ул, аны көтмә дә. Кайтыр. Аңа мин боерачакмын, Алла илчесе. Шулаймыни? Әйе. Ярый алай булгач. Аннары мөгез дигәннән тагын бераз бер коньяк белән шампунь да алып кайт. Нигә? Алып кайтсын. Мөгез куярга шампунь кирәкмени? Ә сабын гына ярап тормас микән дисең? Шампуньның исе тәмле була. Ярар, шулай булгач. Әнә, әнә Нургали үтеп бара. Чакырыйммы әллә үзен? Чакыр. Син кач. Мине күрми ул. Ничек инде күрми? Мин синең генә күзгә күренәм. Тавышыңны да ишетмимени? Ишетми. Ярар. Әй, Нургали, кер әле, кер. Әллә бармы? Кер әле, кер әле. Нәрсә, әллә салып бирәсеңме? Бар әле, кибеткә барып кайт әле. Нигә? Менә бит мөгез ясарга Бал, май, тәм-том кирәк. Кайтканда тагы берәр шешә коньяк белән шампунь да алып кайтырсың. Нинди мөгез? Менә күрәсеңме? Нәрсәне? Әбүгали, Сәлимали, Габдулкадир, Җәббар. Кичә әллә артыграк салган идеңме? Бу нәрсә сөйләнеп тора, тамак кисәве. Әйттем бит инде мин сиңа, ул мине күрми дә, ишетми дә ди. Мин диванда мендәрдән гайре бернәрсә дә күрмим. Эй, сиңа тагы ил Алла илчесен күрергә. Әле 300 сум акча, 300 мең сум акча, хәлем. Значит, не надо. Барыйм. Карале, бер коньяк белән бер шампунь гына җитәр микән? Уйла тур башыңны, Мирвәли. Кем белән сөйләшәсең син? Синең белән, эй? Мин бит Мирвәли түгел, надан. Беләм, син Мәүлиха. Белгәч. Ничек инде ул чәй җитми калды? Эй, колагыма ишетелде. Әнә хәзер дә әле чыңлап тора. Миңа, минем өчен әмерне тегеннән, югарыдан бирәләр сиңа. Шулайдыр, өстәндер. Диваннан түгел микән, ахмак? Ярый, үз иттең, Мәүлиха. Нинди минем исемне үзгәртмә әле. Минем исемем хәзер Мәүлихан түгел. Минем хәзер исемем Миңле Мөгезле хан Мәүлихан булырмы? Кит аннан. Кайчан яңа исем куштың? Бүген? Элек хан идең, ха ханмыни? Ой, ойлардан беләсең инде син, нәрсә беләсең инде, бар, надан, мөгезсез шайтан. Бар әле, салып ташла менә бу әшәке киемнәрен, мин сиңа әйбәт киемнәрен бирәм, менә. Менә. Биркалары да алынмаган, әле үзеңнең бер дә киеп караганың юк, мә, менә бар. Юк, алмыйм, оят. Ничек инде кеше киемен алыйм? Дивана дигәч тә, үзеңә кирәк булыр әле. Кем дивана? Мин дивана, син акыллы. Аны каян беләсең? Беләм. Юк, мин кеше киеме алмыйм. Аллаһым Нургали, үз гомереңдә бер тапкыр жүнле кием киеп кара. Шулай дисеңме? Шулай димен. Кем белән сөйләшәсең син? Синең белән ич. Минем тавышны синеке дип уйлый ул бүген хан Мәүлихан. Ярый алайса, Мәүлихан иптәш. Бик кыстагач алырмын инде. Ярар, бар, озак йөрмә, тиз кайт. Не, как говорю, у вас дела? Ты что там, Янка? Аллага шөкер. Тереләсеңме инде? Мин бит чирләмим. Белми инде мескенем, алмашынганын белми. Беләм, беләм. Нинди ир иде китте, Мәүлиханкай, нинди ир иде. Не, ну ладно, давай, все, еще ночевать. Давай, пока перезвоню тогда. Авыртмыйм дигән була инде, әйме. Кара син моның өс башыңа син. Баян табып бетергән дисең бу иске мыскылы диген син, ә? Синең бит яхшы киемнәрең бик күп, Мәүлихан кая, тәти күлмәгең килер имен. Юк, юк, ярамый, тәти күлмәк кияргә ярамый. Нигә? Әнә, тегендә белән югарыдагылар кушкан. Кемнәр? Әбүгали, Сәлимали, Габдулкадир, Җәббар, Шәкербай. Кемнәр күзләреннән узганнар ана, узганнар. Кемнәр тотсын инде моны? Эй, син генә дигәнмени, аның шаярган хатыннары бит буа буарлык иде. Шулай дисеңме? Әйе, бәлки хатыны сулу бозгандыр. Нишләп сылу үзенең ирен бозып ятсын инде? Әйе, сиңа да, миңа да булмасын дип бозгандыр әле менә. Нигә эшлисең ул маңгаеңны, Мәүлихан? Йомшартырга, Киләсең ич. кызарсын йомшартырга кирәк. Йомшартырга дисеңме? Әйе. Әнә тегеләр, өстәгеләр кушты. Йомшак җиргә мөгез куярга җайлы диделәр. Исәннәрмесез, уланнар? Үзегез күргәнегезчә инде, Зәйнәб, әйдә утырабыз әки. Менә Мәүлиханыбыз нинди хәлгә төште. Күзгә күренеп бетә, күзгә күренеп. Әйдәгез бер дога. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Ах, ах, Нихәл, энем Мәүлихан? Ак мөгез өтеп. Әстәгъфирулла. Бакчада көнбагышларына карачкыга куелган шакетым югалган иде. Бичара булган икән. Хәерле адәм баласы. Көнләшмәгез әле миннән. Нәрсә, үзегезгә мөгез эләкмәдеме әллә? Бозганнар аны, бозганнар. Эй, килгәндә үзем дә уйлап килдем. Хатыны кайтмаганмы соң? Кайтыр менә сиңа. Аңа бит ул аңа таза чакта мал тапканда гына кирәк иде. Эй, тау хәтле дөнья бит, тау хәтле дөнья. Чукынып китсен дөньясы, нигезе каһәрле, аның белән яшәгәнче исереп Нургали белән яшим ди икән сылуы. Әйе шул менә. Беренче очраган иргә тотам да кияүгә чыгам дип әйтте диге. Әссәламегаләйкем, авылдашлар! Вәгаләйкемәссәлам, абзый. Ягез бер дога. Амин. Амин, Аллаһы. Укыма, мулла абзый. Синең укыганың барыбер Ходайга барып ирешми. Нигә ирешми? Потому что син иблис, кяфер, тәмуг кисәве. Җүләр. Җүләр. Җүләр, каян сизә диген, бер 100 граммнан тотып килгән идем. Кая китәсең, энем Олиха? Кая маңгаеңдагы Күзенә күренә аның, күзенә күренә. Бозганнар бит аны. Маңгаеңдагы мөгезең кая? Кәҗә урлап кына мөгезле булып булмый. Мөгезне аны әнә тегеннән, югарыдан бирәләр. Мулла абзый, әллә өшкереп карыйсыңмы соң үзе? Аның бу игътибар итмәгез, җәмәгать. Аның бер сүзе дә дөрес түгел. Аны җеннәр сөйләштерә. Бөтен курыкканым, өенә ут кертеп, мине генә яндырмаса ярый. Бигрәк терәлеп торабыз. Борчылма, Фәсхетдин абзый. Менә мин озакламый китәм. Рәхәтләндереп, бакча артында кәҗә суярсың. Борчылмыйча, нитмичә. Очлы күз. Кая китәсең? Энем Мәүлиха. Теге дөньяга. Оҗмахка. Китмисең әле, китмисең, Мәүлиха энем, яшисең. Китәм, китәм, хәбәр китерделәр инде. Быелгы елның 15 гыйнварында шомырт чәчәк атканда 3 сәгать 15 минут 13 секундта сезнең арагыздан бөтенләйгә китәм. Шомырт гыйнварда чәчәк атмый бит ул, Мәүлихан. Оҗмахта ата икән шул менә. Эй, Ходай Тәгалә белгертә торгандыр, Ходай Тәгалә белгертә. Мәүлиханкаем, безне, мине ташлап китәсеңмени? Кит әле моннан, тәмуг кисәве. Җүнле булсаң, Ходай илчесе Мирвәйстеннән минем белән гүләй китмәс идең. Әле дә ярый. Әбүгали, Салимгали, Габделкадый, Җаббарый, Шыптыргали, фәрештә кайтып кисәтте. Юксам, икәүләшеп тәмугта дөрләп янасыларыбыз булган икән. Да, берәүгә дә көн калмады. Асылын да ул. Нинди егет иде бит, тирә-юньдә тиңнәр юк иде үзендә. Әле менә монда килгәндәйме, Нургали кибеттән чыгып килә. Өстендә өр-яңа киемнәр, кулында ризык белән сумка. Үземә 25 мең хәер бирде. Йөз арага ун мең дә 15 мең хәер биреп тора. Каян ала диген? Айныган көне дә юк аның. Әллә мин әйтәм, кем мулла Фәсхетдин кыйнап карыйбызмы? Әйе, мин атырмын мин сезгә. Менә мин сезгә әле күрмәгәнегезне күрсәтәм әле. Әле мин сезгә мөгезле булгач, әле пока колхоз председателе дип карыйсызмы әллә? Мөгезле Миңлехан, Мәүлихан булсам, мин сезнең кирәгеңне бирәм әле. Үзем дә шуны уйлап утырам. Нургалине чакырырга кирәк. Үзебезнең генә көч җитмәс, җенле кешедә җен көче күп була, ди китап. Менә кагылып карагыз. Хәзер үк Әбүгали, Салимгали, Габделкадый, Җаббарый, Шыптыргали фәрештәне чакырам. Кызым Заһидә, әллә мин әйтәм, Нургалине чакырып киләсеңме, ә? Ничек жәлләмичә кыйныйсың инде аны? Эй, ахир! Кеше язык, җенең кулын дисәң, аны жәлләп тормыйсың инде менә. Энем, Мәүлихан, күзеңә берәр нәрсә күренәме? Күренә. Синекенә күренми. Менә Нургалинекенә дә күренми. Нәрсә күренә? Әбүгали, Салимгали, Габделкадый, Җаббарый, Шыптыргали. Әстәгъфирулла, әстәгъфирулла. Дилбегә буйлыйсың. Ятлап бетерерлек түгел. Ә тагын нәрсә күренә? Үзе күренә, мөгезе күренми. Исәнмесез, авылдашлар! Вахидә, урындыкларын җибәр әле, бураны булмасын. Сойдет! Әйдәгез бер дога! Амин. Амин. Мәүлихан ширлеге атап хәер өләшим әле. Әле генә 25 мең хәер биргән идең бит, Миңле Нургали. Алыгыз ал, әтәйнеке мал түгел, дусларныкы жәл түгел. Юк, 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 миңа кирәкми, миңа кирәкми. Ал, ал, үз күчтәнәчең алсаң, озын гомерле булырсың. Карале, Нургали, син каян аласың шул кадәр акчаны? Каян эшләп аласың син аны? Тәмам күзгә күренеп баедың бит инде. Эшләп торам бит, күрше. Ник элек тә эшли идең бит инде. Элек йоклый идем мин. Менә Мирвәли үлгәч, ике кешелек кооператив ачып җибәрдек. Акча агып кына керә инде, балам. Эшкә китеп кенә чык әле. Үтүгем янган иде. Үтүк ремонтлый белмим, Гөлдәрия. Әнә үтүкне Молихан иптәш әйбәт чирит итә торган иде. Әйе, ул тиле милегә үтүк кенә дип аңлатасы калган иде инде хәзер. Ярый, җәмәгать, үтүк-мүтүкләрегезне калдырып торыгыз. Менә бу баланы нишләтәбез? Мин әйтәм, Нургалине кыйнап карыйбызмы? Тик торганда кеше кыйнарга палач түгел лә мин. Аның миңа бер зыяны тигәне юк, файдадан башка. Юк, кыйнап җенен дә чыгарып булмас микән дибез инде. Җен? Җен бар микән соң ул? Аптыраганнан әйтәм инде. Менә синең кем, Мөзәян әби, үзеңнең җен күргәнең бармы соң? Булмаса соң. Ә синең, мулла абзый? Юк, күргәнем юк. Шулай булгач, без үзебез җен түгел микән соң? Яңа төкер, энем, син нәрсә? Әйтегез әле, кайсыгызның җен күргәне бар? Юк, күргәнем юк. Ә менә минем бар. Эй, аларга сиңа гына куш инде, энем, Нургали. Ярый алайса, тыңлагыз, җен күргәнме мин, юкмы? Йә, сөйләп кара инде. Шулай бервакыт каравыл өендә ятам. Караңгы төшкән иде инде. Шыгырдап колхозның тегермән капкасы ачылып китмәсенме? Шуннан бер шәүлә дисәм, шәүлә түгел, гәүдә дисәм, гәүдә түгел. Бер өрәк килеп чыкмасынмы? Әстәгъфирулла, әстәгъфирулла. Йә, шуннан, шуннан? Аркасына зур олы капчык аскан. Аптырашта калдым. Күзәтә башладым. Кем булыр бу, мин әйтәм. Ныклабрак карасам. Шуннан? Ныклабрак карасаң. Мулла абзый кыяфәтендәге җен. Менә, Нургали, чама белән тәүлекнең кайсы вакыты инде бу? Чама белән кичке сәгать 8 тирәләре булгандыр. Нәрәт вакыты иде. Шунысын төгәл әйтә алам, бөтен нәчәлство нәрәттә иде. Булыр, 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 энем Нургали. Әйтеп торам бит мин сезгә, җен төрле кеше кыяфәтенә керер дип. Минем нәкъ азан, азан әйткән вакытыма туры килә каһәр. Аның бит әле иң кызыгы да шунда, җәмәгать. Мулла абзый дисәм, мулла абзый мәйтәм бу вакытта азан әйтә. Җендер бу мин әйтәм. Сызгырып җибәрүем булды. Җен капчыгын ташлады да кире якка йөгерә башлады. Капчык янына барса. Капчык юкка чыкканмы? Чыкмаган шул. Капчыкның тышында ике олы хәреф ярылып ята, Х һәм Ф. Әйе, Ханнанов. Фәсхетдин! Күрәсезме, җен адәм нинди балык нинди буталчыкка кертә. Караңгы төшкәч, ферма тирәләрендә дә йөрергә тырышмагыз. Китап шулай ди. Хәтта капчыкка да хәйлә белән тамга салырга өлгергән. Йә, шуннан нәрсә булды? Җен артыннан йөгердем. Бераз барсам, сыңар галош аунап ята. Аның эчендә дә Х һәм Ф тамгасы. Менә шуннан соң инде җен юк дип карагыз сез. Әстәгъфирулла, ә ул галош белән капчыкны ничек эшләттең? Күтәрдем дә, мулла абзый янына йөгердем. Туктагыз әле, туктагыз! Мәүлихан җеннәрен куыйк! Туктале, мулла абзый! Сөйләп бетерсен, тыңлап бетерик! ап-ак. Ә мөнбәрдән мулла абзыйның азан әйткән тавышы ишетелә. Шуннан, шуннан? Шуннан мәчетнең баскычына утырдык. Мулла абзыйның азанын әйтеп бетерүе булды. Илһам Шакировның Сарман көенә җырлап җибәрү булды. Аның бит әле шунысы да бар, җәмәгать, күп эчкән кешенең күзенә җеннәр күренүчән була. Ягъни, мәсәлән, медицина теле белән әйтсәк, белогоряшки. Вәт шулай, энем Нургали, әзрәк эчәргә өйрән, әзрәк. Беттеме инде, Нургали? Бетмәде шул әле, Заһидә. Урынымнан тордым да, бераз саташам ахрысы дип, сезнең өчтә гына кәнүшнигә менеп киттем. Карасам, тагын бер җен. Валлаһи, җен! Мәүлиханнарның арт капкаларыннан чыкты да, ап-ак ыштаннан, ап-ак күлмәктән сезгә кереп китте. Кем булыр ул, мин әйтәм. Мәүлихан Ханович дисәм, төнлә әйтәм, аңа сездә ни калган? Җендер бу, мин әйтәм. Юлымны дәвам иттем. Каршыма синең ирең мәрхүм Мирвәли очрады. Күзләре яшьле, үзе ямансу иде. Күзләрен сезнең өйнең тәрәзәсенә баккан да, еш-еш сулый-сулый тәмәкесен тарта иде. Хәтта минем терәлеп үткәнемне дә сизмәде. Шул төнне теге җен мәрхүм Мирвәлине мәңгелеккә амбар келәтенә асып китмәдеме дигән шик яши башлады үземдә. Чыгыныгыз әле моннан өемнән, мин, мин, китегез Мәүлехан өеннән, чыгып китегез барыгыз да. Күтәрегез дутаннарыгызны, барыгыз чыгыгыз. Тотыгыз үзен! Кайнарга кирәк әле! Җеннәр җен турында сөйләгәнне яратмый, тукта! Монысы мәрхүм Мирвәли өчен, монысы мине рәнҗеткәнең өчен. Монысы эштән куганың өчен, шул төсне күргәнең өчен! Кәрзин бәгырь кисәгем өчен басма! Кәрзин бәгырь, бәгырьне! Миңа карамый Санияне яратканың өчен! Миңа карамый Заһидәне сөйгәнең өчен! Җитте, җәмәгать, җитте, җитте, чыкты! Нәрсәсе чыкты? Җене чыкты! Кая чыкты? Чыкты да, мич авызына керде дә морҗа төшенә чыгып чыкты. Әле дә җырын мич авызы ачык иде. Чыкты, чыкты, җәмәгать, үз күзләрем белән күрдем. Ап-ак ыштаннан иде, ыштаны да юеш иде. Чыкты да мичкә кереп китте. Ярый, җәмәгать, булдырды. Хәзер үзең генә калдыры. Әйдәгез, әйдә. Мине җенләнгән дигән булалар. Үзләре бөтен авыллары белән котырганнар. Тик торган кешене кыйнап киттеләр. Ой, кабыргаларым сындырдылар барысы. Ой. Кайчан Мирвәли кайта да, кайчан тизрәк бу дөньядан китеп барам инде. Юкса үземә чәчәк шыттыралар болар. Ой. Кайтып та җитмәде инде Мирвәли дә. Сол киреткә каршы маташадыр әле. Ой. Нишләп йокламыйсың? Иртәнге сәгать дүрт кенә бит әле. Мин синең урыныңда булсам, рәхәтләнеп йоклар идем. Йокларсың монда. Бөтен гәүдәм ут яна. Янса, ябынып ятасы юк. Йокла дим ана. Син үзең йокла. Мин Әбүгали Сәлим Али Габделкадый Җәббар Ишектыргалине көтәм әле. Кемне? Алла илчесен. Нигә? Мөгез куярга киткән һаман кайтмый бит менә. Аңгыра. Син үзең аңгыра. Мөгезсез шайтан. Мөгезле шайтан. Аллага шөкер. Кыз, менә, әнә үзе кайтты, күрәсеңме? Менә. Кем? Кем дип күзең чыкканмы әллә? Әнә бит ишек ачылганны күрмисеңме әллә? Әбүгали, Сәлим Али, Габделкадый, Җәгъфәр, Ишектыргали керә бит. Исәнмесез, хөрмәтле илчебез Әбүгали, Сәлим Али, Габделкадый, Җәгъфәр, Ишектыргали. Ничек? Мөгез килеп чыктымы, юкмы? Таң алдыннан көч-хәл белән. Шулайдыр. Көне буе сезнең өй тирәсендә йөрдем, анда. Тәрәзәгез, утыгыз юк. Тәрәзәгезгә барам да карыйм, тәрәзәгезгә барам да карыйм. Ишегегезне бик эчтән бикләнгән. Кәки. Ишекләре эчтән бикле булгач, сөенеп кайтып китәсеңме? Сөенмичә. Менә синең өчен Алла илчесе караңгы төндә тирләп-пешеп эшләп ятсын. Сөенмәс җиреңнән сөенерсең. Сылу, сылуыгыз бигрәк кире икән. Ой, гомергә кире булды инде ул бәдбәхет. Аның бер җүнле эше булмады. Менә Заһидә булса. Эштән кайта идем. Булды гына дигәндә, сөт чәлперәмә китерәм әле. Әй, сукыр бит ул. Аның бер җүнле эше юк. Көпә-көндез күзлексез җүнле рәтләп күрми бит ул, сылу тәре. Ут яндырып эшләсен калган булган. Мөгез ясарга күз кирәкме, хис кирәк. Нәрсә беләсең соң син? Мөгез ясаган кеше кебек монда сөйләнеп торган буласың. Менә, карале, минем үземнең мөгез әйбәтме, килешәме миңа? Бераз кыеграк булган. Кыеграк. Кыеграк булган. Туры итеп үзең ясап кара менә. Караңгыда. Рәхмәт сиңа, Алла илчесе Әбүгали Салим Али Габделгали Җәббар Җиттергали. Бераз гына кыеграк булды инде. Мөгез электр яктысыннан курка шул ул. Әй, үзем гаепле. Үзем гаепле. Үзем барып, фонарь белән керосин лампасы тотып торасы калган булган. Менә ансын мин булдыра алмыйм инде, ансын булдырсаң, син генә булдырасың. Ярый, әйберләремне җыйыйм да китим инде мин. Кая? Аллаһы Тәгалә янынамы әллә? Юк, сылу янына. Янына? Ошады ул, ошады ул миңа. Ә тегендә оҗмахка кайчан кайтасың? Сылуның җәннәте миңа бигрәк ошады. Нәрсә, Мирвәли, өйләнәсеңмени? Өйләнәм, свидетелем булырсың. Ха-ха, димәк туй. Нинди туй? Менә өйләнәм дими. Син аны күрәсеңмени? Күрмичә, сукыр түгел бит мин. Ул бит мәет. Юк, мин тере. Ә кабердә? Син бит кабердә. Мин җау гына мин биредә. Ә кабердә кем? Шикәр белән капчык. Теге мич артындагы капчыкмы? Мич артындагы. Бүген ничәсе? 15 январь. Вакыт күпме? 3 сәгать 15 минут. Димәк, син миңа сылу белән мөгез? Сылу белән әйе, мөгез. Халкыңа әйтерсең түрәләр, Бу күңел әй бигрәк җилбәзәк. Дөньясы җәннәт күк, Болысы зәңгәр күк, Нишләттең син мине мәхәббәт? Уйладым, уйладым, сине генә уйладым, Очратсам да сине күреп туяр кебек булмадым, Тынычлыгым урладың. Уйладым, уйладым, сине генә уйладым, Очратсам да сине күреп туяр кебек булмадым, Тынычлыгым урладың. Сүз идең үзеңә кабаткан, Уйлама, сагынмам. Әлеге хөрмәтле авылдашлар, килгән кунаклар! Менә бүген сезнең алдыгызда Бәзәкә авылы үзешчән артистлары чыгыш ясады. Алар сезгә Данил Салиховның Мөгез дип исемләнгән комедиясе буенча әзерләнгән спектаклен күрсәттеләр. Рольләрне башкардылар, Мирвәли, Зиннур Хәбибуллин, Заһидә. Илсур Кузиахметов. Мөзәянә Фәймә Галимова. Һәм Мулла Фәсхетдин безнең артистларыбыз арасында иң яше Ринат Галимов. Рөхсәт итегез, сезнең исемегездән һәм клуб хезмәткәрләре исеменнән шушы спектакльне әзерләүдә зур ярдәм күрсәткән өчен Кама колхоз идарәсенә һәм шәхсән Ибраһим абыйның үзенә зур рәхмәт белдерергә. Һәм шулай ук шушы спектакльне әзерләүдә безгә алла ялларын, ял вакытларын да жәлләмичә безгә ярдәм иткәннәре өчен Ибатуллин Сәетҗан абыйга һәм Бахтигараев Илсурга зур рәхмәт белдерәбез. Хөрмәтле авылдашлар, әле күптән түгел генә шушы көннәрдә Татарстан халкы үзенең беренче театрын, театр, татар театры оешуга 100 еллыкны билгеләп, зур итеп билгеләп китте, без аны ишетеп, белеп тордык. Менә шушыңа тәңгәл китереп, безнең үзешчәннәр дә зур шушындый спектакль белән безне сөендерделәр. Инде Габдулла Кариев башлаган труппа башлануга 100 ел эчендә ул инде безнең Казан мәркәзебездә генә түгел, регионнарда да, авылларда да шушы 100 ел эчендә ничәмә-ничә спектакльләр, театрлар уйналып килде. Шушы үзебезнең клубта гына да шушы 100 ел эчендә ничәмә-ничә спектакль уйналган микән? Ничә буыннар бу спектакльләрне уйнады микән? Менә шушы клубта утырган халык арасында гына шушы сәхнәдә спектакль уйнаучылар дистәләгән генә түгел, йөзләгәндер. Аны бер тапкыр булса да уйнап караган кеше бик күп. Инде менә безнең шушы күптән килгән традицияне дәвам итеп, үзебезнең үзешчәннәр дә бу мәсьәләне, бу традицияне дәвам итәрләр дип әйтәсе килә. Бигрәк тә инде менә бүген спектакль уйнаучы артистларыбыз, инде аларның кайберләренә Бәзәкәнең атказанган артисты, Бәзәкәнең халык артисты дип әйтергә, исемләп өләшергә булыр иде. Менә соңгы елларда шушы группабыз, труппабыз дип әйтикме, мәктәп коллективы шулай ук да безнең күп елларны шушы традицияне дәвам итә. Алар инде аларга чын күңелдән авыл халкы исеменнән рәхмәт белдерәсе килә. Чөнки все-таки бу һәрбер кешенең күңелен ачып җибәрә, йөрәген яндыра. Инде авыл җирендә Кем әйтмешли, детсад булганда, детсадта балалар йөргәндә, мәктәптә укучылар булганда, абзарларыбызда маллар булганда, клубларыбызда шушы театр уйналганда әле авыл яши. Инде авыл яши икән, милләтебез яши, татар халкы яши. Алар все-таки бергә бәйләнгән дип уйлыйм мин һәм шушылай да. Шуның өчен барыгыз исеменнән дә чын күңелдән бүгенге артистларны Шушы уңышлар белән беренче чиратта тәбрик итәсе, котласы килә, чөнки бу авыр хезмәт, артист булып укымаган кешегә шушындый зур җаваплылык тоту авыл халкы алдында, каршында. Инде барыгыз исеменнән дә аларга рәхмәт әйтеп, бәләкәй генә үзебезнең Кама колхозының күчтәнәчләрен дә өләшеп чыгарга рөхсәт итегез. Инде менә олылардан башлыйк, Зиннур абый ничә еллар буе шушы сәхнәдә концерт булмасын, бигрәк тә спектакльләрдә актив катнашып, инде зур артистка әйләнде. Иң зур, иң җаваплы рольләрне тапшыралар.